очрашулар гадәттә элегрәк ул бәлки мин хәтерлим, миндә бит инде матбугат дөньясында нәшир буларак 25 ел. Ул күп вакыт теге ради галочки булсын да кебек өчен дә үтеп китәдер дияме. Менә чыннан да эшлекле сөйләшү. Мин бу бу сөйләшүне, театрга багышланган сөйләшүне киләчәктә дә менә шул бергә Татмедиянең сәхнә журналы белән бергә тагын дәвам итүен, тагын булуын телим. Әйме? Менә мин монда бигрәк тә театр җитәкчеләре белән, театр коллективлары белән аралашу бу безнең өчен бик зур нәрсә. Сәхнә журналы өчен файдалы дип әйтмим мин. Сәхнә журналы без театр журналы буларак, сәнгать журналы буларак театрлар белән көн саен диярлек аралашып торабыз, я телефоннан, я күрешеп торабыз, әйме. Гомумән, ул менә бүген монда булган журналистлар өчен дә.